Allah'a hamd sana maqtavlar. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge ihlas көңіл türlerimizden çıkan salavat şerifeler bulsun. Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'ala şuşa jiyolubuzun hayırlı jiyollardan kılsın. Telaş kışları bilip, indi her barşalarımızga inşallah şuşundan vaazlanıp qaytırga nasip eylesin inşallah. Yıl sayın kiryaş konak bulmayın inşallah. Öz kişi bular. Şuna göre Allah'ın rahmeti olsun. Bana Hazretke zorlap şapkırar. Şulay bir yıl sayın elhamdülillah men indi suyunip kelem. Bugün biraz tutkarlandım. İsep kalmağın meşkere turunda kupri yasıylar iken o yakka bargan kişiler bolsa. Şunda da ekskavator arkalığa basqanda bu yaktan da tsildik, bu yaktan da tsildik. Şuna metem her bir narsa hayırlıga. Şaqtığına kütüp durdum. Elhamdülillah bari kelip yettik. Indi cemaat bugün vaaz nasihat degende mine özü biz rayonda dep aytam indi men. Şuşunday bir tertipke saldık. Mine bek kızıklı, bek faydalı öte özü bizde vaazda. Нәрсә белән файдалы үтә? Авылда хәзрәтләргә шундый бер максат куйдык. Мәсәлән, дәресләр булашыла, бит көндәлек ниндидер бер әйтик инде сораулар килеп туа һәм шушы сорауларны мәчеттә бер дәфтәр бар, шул дәфтәргә беркетеп баралар. Язып баралар. Шундый сорау, мондый сорау, кызыклы сорауларны мәсәлән, яки хәзрәт әйтә, монысын мин белеп бетермим, моны сезнең хәзрәт бөтен сорауларга җавап бирә инде анда. Шуңа күрә Mesela cevap veriyor, sumасшествие diye atılıyor. Ничек? Bütün nesneler cevap veriyor, o tege sumасшествие atılıyor. Теге безнең бөтенебездә бар инде ул бераз гына шуңа күрә. Һәрбер сорауга менә нәрсә эшлибез шуннан, мәсәлән, кайсыдыр сорауны кызыклы табып, хәзрәт язып куярга мөмкин үзе шулай бит инде. Кайбер сорауны мәсәлән аңлату кирәк яки башка кешенең фикере кирәк, мәсәлән, сездә ничегрәк, бездә ничегрәк дип. Һәм шунда баргач, гадәттә инде каршыга ачып куялар шуны, хәзрәт менә шушы сорауларга җавап бирә алмассызмы дип. Һәм якынча берәр сәгать эчендә бер 5-6 сорауны инде ачырга мөмкин булганда да, теге әйткәнемчә 10 сорау булса, хәзрәт дөрес әйтә, 3-4-нә җавап биреп булмый хәтта. Бөтен сорауга җавап биреп булмый һәм ярамый да алай, чөнки һәрбер җирлекнең үзенең тәртибе бар, һәрбер җирлекнең үзенең ниндидер бер горефе бар, ниндидер гадәте бар. Шуңа күрә, әгәр дә инде үзегезне кызыксындыра торган сораулар булса, мәсәлән, сез инде ул сорауларны бирә аласыз. Ни өчен дигәндә, менә шушы җирлектә килеп туган сорауны, әгәр дә без аны шишәбез икән, ул сезгә күпкә кызыклырак була. Шулай бит монда килеп утырып, Йөрәк авылында хәзер космик корабльләрнең төзелеше турында нирвага сөйләсәң, ул кызыкмы бер кешегә? Бер кешегә кызык түгел. Шулай бит инде. Ягъни шушында җирлектә тотып эшли торган, шушында җирлектә тотып гамәл кыла торган, гыйбадәт кыла торган шушындый бер мәсьәләне ачырга кирәк. Шуңа күрә һәрбер җирлекнең үзенчәлеге бар, һәрбер җирлекнең инде үзенең гадәтләре бар, горефләре бар. Шуңа да үзегезнең сорауларыгыз бар икән, сез читенсенмәгез, кул күтәрегез, сорау бирегез. Ләкин сорау бирүнең дә әдәбен инде беләсез, шулай бит. Сорау бирүнең әдәбен беләсез. Шуңа да башта инде хәзрәткә биреп, аннан хәзрәт җавап бирә алмаса мөфтигә, сезнең мөфти якын гына, күрше авылда гына, шулай бит. Шуңа аның да үз тәртибе бар. Бәлки инде үзегезне ниндидер бер мәсьәләне ачыклык кертәсегез килсә, аны әйтә аласыз хәзрәт әйдә, менә бу теманы ачале әйдә, менә бу теманы ачале дип, мин инде үзем белгән кадәр белемгә таянып, иншалла аны ача алачакмын иншалла. Бүген минем әйтәсем килә нәрсә турында, менә монда килүнең дә сәбәбе бер караганда хәзрәт дөрес әйтә ул. Бүген бер никах, бер аш, бер бәбәй чәе булды, Аллаһка шөкер. Әле аның арасында бер-ике кешегә консультация булды, Аллаһка шөкер. Берәү шалтырата, хәзрәт, нәрсә ни хәлләр, нәрсә ничек? Бүген шимбә бит, ял итмисеңме диде. Ачулама, мин атнаның кайсы көн икәнен дә белмим инде, чөнки график язылган, бөтен нәрсә тулган, шуңа күрә мин барырга тиеш, йөрергә тиеш. Юк ди, шимбә ял без ял итәбез диләр. Ләкин менә атна башыннан дүшәмбедән җомгага кадәр, атна кичкә кадәр дип әйтәм, чөнки җомга көнне без тулысынча инде гыйбадәткә багышларга тырышабыз. Иртәдән вагаз әзерләп, вагаз хәстәрләп, халыкны кабул итеп, аннан инде бер сартыннан берсе намазлар, шулай бит. Һәм җомга кич әзрәк гаилә белән булырга. Атна буе дәүләт эше дип әйтмим инде, мәчетнең документ эшләре һәм башкалар белән шөгыльләнәсең дә, шимбә яллар иртәдән кичкә кадәр, менә шушы 2 көн ул тулысынча халыкка хезмәткә язылып беткән.
Кемнеңдер ниндидер аш, кемгәдер нәрсәдер сөйләргә кирәк, кемгәдер нәрсәдер дәшәргә кирәк. Шуңа күрә әлхәмдүлилләh менә вакытның бәрәкәте, вакытның нигъмәте бүгенге әйтәсе килгән хәдистә дә менә шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Мин инде ниндидер яңалык әйтмим, ниндидер теге үзгәреш кертәсем килми. Ул вагызны сездә сөйләдем микән? Хәзрәт яздырып барайын, узган елларны тыңладыңмы? Мин 5 нәрсә килгәнче 5 нәрсәнең кадерен бел сөйләдемме соң? Bir yıllık bir buldur. Юк, менә бит синең монда аппарат бар, яздырып. Или син карамыйсыңмы? Просто яздыру өчен генә. Senin караучылар күп булган, 10 мең, Аллаһу акбар. 12 меңдәр. Ага, менә шул 12 меңнең берәрсе булса да әйтер, узган ел сөйләгән бит аны дип шулай бит. Бәлки быел инде яңарак булыр. Менә ни өчен аны әйтәсем килә? Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм килеп китте 1400 ел элек, инде артык гыйлем юк, шулай бит. Һәм без нәрсә эшлибез? Без шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә калдырган мирасны без фақат бүләбез генә. Бер вакыт Имам Абу Ханифа рахимахуллаһ, Аллаһ тарафыннан разый булсын, базарда йөргән вакытта күрә халыкның сәүдә белән мәшгульлеген. Ягъни базар күз алдына китерәсең, шулай базарда берәүләр ала, берәүләр сата, тукай яза бит, берәүләр алдый, берәүләр алдана, шулай бит. Һәрберсе үзенчә кайнаша. Шуннан әлбәттә күңеленә борчу керә. Борчу керә нинди? Халык базар белән алданып нәрсә эшли? Аллаһ диненнән ерагая. Аллаһ диненнән ерагая. Шуннан нәрсә ди? Эй, халык ди, җыя да бөтенсе, эй, халык ди, игътибар итегезләр монда ди. Нәрсә булды? Нәрсә дип инде мөрәҗәгать итәләр. Имам Абу Ханифа нәрсә дип? Карагыз әле ди, сез монда ди сәүдә белән мәшәкатьләнгәндә, әнә тегендә мәчеттә Аллаһ йортында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм мирасын бүлешәләр ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм мирасын бүлешәләр. Әлбәттә инде сәүдә итүче кеше нәрсә? Акчаның тәмен белә, шулай бит. Һәм дәррәү бөтенесе тиз генә әйберләрне җыештыралар да, йөгерәләр кайда? Мәчеткә, шулай бит, мәчеткә. Ләкин күпмедер вакыттан соң кире киләләр. Кире киләләр. Нәрсә диләр? Син ник безне алдадың диләр. Ничек инде алдадың? Син әйткәндә мирас бүләләр. Нәрсә ул мирас? Без бөтенебез беләбез, мирас икән, димәк нәрсә анда? Үй калырга тиеш, машина калырга тиеш, шулай бит инде акча, алтын, байлык һәм башкалар. Анда без бер нәрсә дә күрмәдек ди. Анда бер нәрсә бүлешмиләр ди. Шуннан Имам Абу Ханифа әйтә, сез күрдегезме анда диеп, кешеләрнең белем биргәннәрен ди. Укытканнарын күрдек. Сез күрдегезме кешеләрнең Коръән укырга өйрәнгәннәрен? Күрдек. Сез күрдегезме анда кешеләрнең бер-берсенә нәрсәдер аңлатканнарын? Әйе, күрдек. Менә шушы инде ул Аллаһның илчесенең мирасы ди. Ягъни ул мирасны бүлешәләр. Гадәттә матди әйбер ничек? Матди әйберне аласың, кемгәдер бирәсең икән, ул синнән нәрсә эшли? Кими, шулай бит. Гыйлем. Син аны кемгәдер тапшырасың икән, ул синдә арта. Син аны кемгәдер тапшырасың икән, ул синдә арта. Менә шундый бер хикмәте бар. Шуңа күрә син күпме күбрәк бирәсең, ул синдә шуның кадәр арта. Шуңа күрә бу вагазым да минем иң беренче үземә насихат, үземә искә төшерү, яхшымы? Аннан инде әлбәттә сезгә, чөнки сез дә бүген нәрсә үзегезнең вакытыгызны сарыф иттегез шушыңа, үзегезнең мөмкинлегегезне, өйләрегезне калдырдыгыз, шулай бит җылы өйләрегезне һәм шушы урынга килдегез. Менә бүген бәлки инде хәзрәт эндәшкәч, белдерүләр куйгач, монда килергә теләүчеләр күбрәк булгандыр. Ләкин Аллаһ Тәгалә бөтенесен китермәде. Әгәр дә менә барлап чыксагыз, булай урысча әйткәндә визуаль гына һәрбер йортны килергә теләүчеләр булгандыр. Кемнеңдер балалары кайткан, кемнеңдер кунаклары килгән. Ягъни ул килергә теләп тә нәрсә? Килә алмыйча калды кайбер кешеләр. Шуңа күрә бу Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә сезнең килүегезне теләде. Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһ нәрсә ди? Инналлаһ юдиллу ман яша ва яһди ман яша. Хәтта хидаят дигән әйбердә кемне тели, Аллаһ Тәгалә шуны туры юлга бастыра, кемне тели, Аллаһ Тәгалә шуны туры юлда нәрсә эшли? Яздыра. Шуңа күрә һәрбер нәрсә ул Аллаһның карамагында, һәрбер нәрсә ул Аллаһтан. Шуңа күрә без сезнең белән бер нәрсәгә инанырга тиеш. Менә бүгенге хәдистә күбрәк шушы темага булыр иншалла. Без инанырга тиеш. Шушында килгәнбез икән, Аллаһ йортына килгәнбез икән, димәк карагыз, һәммә нәрсә Аллаһтан. Һәммә нәрсә Аллаһтан. Аллаһ Тәгалә безгә көндәлек бирә, Аллаһ Тәгалә көндәлек безгә нигъмәтләрен бирә. Менә юкка гына әйтмәдем, мин бүген бер бәбәй шәендә булдым, ничә ашта булдым дип, бер ашта булдым мәсәлән, бер никахта булдым дип. Шушында мәҗлестә утырганда бер егет бар, бик акыллы, бик укымышлы, бик озаклап сөйләшеп утырдык, хәтта намаз вакыты җитмәсә әле таралмый идек. Шул кадәр
баш фикерле, Аллаһның рәхмәте. Ул миңа дөньяви китаплардан, мин аңа теге дини китаплардан шушының бөтенсен дәлилен әйтәм. Менә бала туу мәсьәләсендә дә ул нәрсә ди? Бала ул Аллаһның бүләге ди. Бала Аллаһның бүләге. Бер караганда без әйтәбез, әти бар, әни бар, шулай бит, тырышып нәрсәдер эшләгәннәр, шулай бит, алар тырышып эшләгәннән бала туган. Менә хәзрәт синдә ничә бала әле? 4 бала, шулай бит, менә хәзрәттә 4 бала. Миндә 5 генә, миндә күп түгел. Шушы 5 баланы да нәрсә? Хатын миңа әйтә, сез ди ирләр аңламыйсыз ди. Аңламыйсыз сез ди баланы табуның авырлыгын ди. Әлбәттә аңламыйбыз дидем. Чөнки Аллаһ Коръәндә моны әйтә. Аллаһ Коръәндә моның турында әйтә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әниләрнең 3 сыйфатын ирләрдән аермалы булар. Балага карата 3 сыйфатын әйтә. Шулай бит. Беренчесе авырлык белән ул аны 9 ай буе нәрсә? Йөрәк астында йөртте ди. Шулай бит. Бу берсе. Моны ирләр белми. Авырлык белән. Анда авырлык дигән сүз бар. Теге күтәреп кенә йөрми ул аны. Теге безгә капчык тоттырсаң, без аны капчыкны күтәреп йөрибез. Ул авырлык. Аның токсикозы бар. Шулай бит. Аның нәрсәдер ашый алмауы бар. Аның киресенчә нәрсәдер ашыйсы килүе бар. Шулай бит. Кыш уртасы һәм аны җиләк ашыйсы килә. Шулай бит. Һәм башка. Ана кеше үзе генә белә. Менә берәү әйтәдер, аягы юк иде ул абзыйның. Теге тиздән аягын кискәннәр. Кайбы вакыт ди, менә 2 бармак арасы шул хәтле кычыта ди. Юк бит инде аягы шулай. Кашып булмый тегене. 2 бармак арасы кычыта ди. Теге күрәсең нервы җепселәр тегендә кычыта. Шул хәтле кычыта ди, менә кашып булмый тегене ди. 2 бармак арасы. Шуның шикеллек әни кешене дә нәрсә? Ул 9 ай буе үзе генә белә, ничек күтәреп йөргән шулай бит. Бу теге хадискә дә туры килә. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә бит, теге bir сахабәгә кемне мин Аллаһны, аннары аның илчесен ди, аннары кем минем хөрмәтемә лаек дигәч 3 мәртәбә әниң дип әйтә. Шулай бит. Менә икенчесе шушы баланы тудыру мизгеле. Хатын да әйтә, сез уйлыйсыз, теге илтеп куйдың да, 3-4 көннән бала белән барып алдың. Шулай бит инде, безгә авыр түгел. Шулай бит. Кайчан кайтасың аранда дип шалтыратасың да. Аны дие авырлык белән тудыру бу ана кешегә генә хас. Шулай бит. Шуңа күрә аналар яхшы беләләр, кемнәр инде менә бала алып кайткан, шушы баланың, сабыйның шушы дөньяга килүе, берсе ул аны йөрәк астында йөртте, шулай бит, икенчесе ул аны авырлык белән шушы дөньяга китерде. Һәм өченчесе нәрсә? Өченчесе Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, шушы баланы 2 яшькә кадәр имезү ди. Шушы баланы 2 яшькә кадәр имезү. Бу нәрсә? Бу теге ашаттың да бетте генә түгел. Имам Әхмәд ибн Ханбал мәсәлән, аның әнисе үзенең сабыен хәтта тәһарәтсез имезмәгән. Карагыз, кай вакыт без әйтәбез, ни өчен зур галимнәр тәрбияләнгән, каян чыкканалар, күктән төшкән юк алай түгел. Имам Әхмәднең әнисе хәтта баланы имезгәндә тәһарәтсез имезми. 2 яшькә кадәр, 2 яшькә кадәр баланың хакы ул бит күпме вакыт. Әни һәм бала, алар бер-берсенә бәйле, шулай бит. Ярар, хәзер без әйтәбез инде, Путин акчасын бирә, әниләр өйдә тора, проблем юк. Илгәре заманда ничек урак вакытында декрет ничә көн бирелгән? 1 көн, бер көн менә. Ул көнне бәбәйлисең икән, кайтып киткәнсең, икенче көнне урысча әйтмешә, будь добр, иртә белән нәрсә уракка чыгып басырга син тиеш. Карагыз, ул бит ул бала, аның хакы, ана кеше үзендә ризыкландырырга тиеш, баланы да ризыкландырырга тиеш. Карагыз, менә ана кешегә никадәр авырлык. Шулай бит, ана кешегә никадәр авырлык. Моны инде мин нәрсә дип әйтим, бераз теге кирип китү буларак, бераз кириш буларак менә вакыт ягыннан әйттем, ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның хадисенә инде без тукталсак, әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның хадисе 5 нәрсә килгәнче 5 нәрсәне кулланып калыгыз ди. Карагыз, 5 нәрсә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям 5 нәрсә турында әйткәндә, ул безнең шикеллек кенә әйтми. Без бит инде карале, мин сиңа бер әйтим әле дигәндә, без теге тыңлыйбыз. Нәрсә әйтәм икән инде бу тагын дип. Шулай бит, тагын нәрсә әйтәм икән, нинди фикере бар микән инде моның. Берәр ни файдалы нәрсә әйтәм икән, юкмы икән дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткәндә, сахабалар аны игътибар белән тыңлый торган булалар. Һәм әлеге хадис юкка гына безгә килеп җитмәгән, алар аны ятлаганнар һәм башка нәрсә, башка кавемнәргә дип әйтәбез, җиткергәннәр, хәтта безгә килеп җиткән. 5 нәрсәнең кадерен белү. Кулланып калыгыз ди. Чөнки әгәр дә калган 5-е килә икән, димәк бу кадерле әйберләр нәрсә шәйшәк, бетәчәк бер көнне, шулай бит. Менә иң беренчесе
Хәзрәт моны яхшы белә инде, шулай бит, мин әйтәм бит, үземә искә төшерәм аннары сезгә. Иң беренчесе карагыз. Картлык килгәнче яшьлекне кулланып калыгыз ди. Һәрбер нәрсәнең ничек башы бар, шулай ахыры бар. Бу дөнья шушындый. Ягъни бу дөньяның башы бар, бу дөньяның ахыры бар. Фақат кем генә мәңгелек? Аллаһ кына мәңгелек, шулай бит? Аллаһ кына мәңгелек. Ничек без бу дөньяга килгәнбез, бер вакыт шушы дөньядан нәрсә китү вакыты җитә. Шулай бит? Ләкин Аллаһ Тәгаләнең бер илмул гайб, ягъни инде яшерен гыйлеме бар. Нинди гыйлем ул? Без беребез дә белмибез, кайчан киләсебезне һәм кайчан бу дөньядан китәсебезне. Амасы зур сорау, бу кешелекнең зур сорауы инде, шулай бит? Иң беренчесе, кайчан киләсебезне безгә бер кеше мәгълүмат бирми, менә син шул көнне киләчәксең дип, һәм икенчесе, кайчан бу дөньядан китәсебезне шулай ук нәрсә беребез дә белмибез. Әгәр дә билгеле булса. Сумаса шулай бит? Иң беренче, кеше нәрсә башы китәчәк. Һәм яшәүнең мәгънәсе каламы? Яшәүнең мәгънәсе калмаячак. Менә хәзер гади генә бер мисал. Менә мәсәлән, минем маңгайда үлү датасы язылып куйган. Яки мәсәлән, мин хәзрәтнең малае бар, шулай бит өйләндерәсе бар, минем кыз бар, кияүгә бирәсе бар. Мин тегенең маңгаена карыйм инде. Шулай бит. Бирим микән мин моңа кызын, юкмы икән? Яки ул минем кызныкына карый, 90 яшькә кадәр моның белән азапланып яшәргә ди, шулай бит. Карагыз, нинди хикмәт. Без беребез дә белмибез. Кай вакыт кеше үзенә сорау бирә бит, ничә билгеле түгел ул, ничә без белмибез, шулай бит. Ничә мин күпме яшәсемне белмим дип. Ләкин нәрсә, һәрберебездә фақат өмет бар. Ләкин карагыз. Яшьлек дигән нәрсә соң ул? Яшьлек. Менә дөньяның да нәрсәсе бар, язы бар, җәе бар, көзе бар һәм кышы бар. Шулай бит? Адәм баласының да нәрсә? Яшьлеге бар, бер буын, шулай бит? Аның урта буын бар, актив вакыты, картаймыш көне бар һәм инде картлык. Бер буынга якынча күпме яшь бирәләр? Бер буынга 25. Бер буын 25. Менә 0-дан алып 25-кә кадәр бу инде балачак, яшүсмер вакыт, шулай бит? 25-тән 50-гә кадәр нәрсә? Эшче вакыт. Самый теге урысча әйтмешче җиңне сызганып, ат шикелле җигелеп эшли торган вакыт. Шулай бит? 50-дән 75-кә кадәр Путин эшли торган вакыт диде инде. Шулай бит? Ләкин нәрсә? 50-дән 75-кә кадәр, әгәр дә ул яшькә кадәр исән булсаң, ул гыйбадәт вакыты. Ягъни тулысынча кеше үзен гыйбадәткә бирергә тиеш. Ул уже синең картлык, ягъни ул күз. 75-нең тыягына яшисең икән, анда син гыйбадәт кылмасаң да нәрсә? Гызыр юк дигән әйбер бар хәтта мәсәлән, теге гыйбадәт кылмасаң да дигәнем, ул яшь синең инде нәрсә хәтта соралмаска да мөмкин, яхшымы? Ул яшең. Әгәр дә ул яшькә җитсәң, анда теге шәһвәт тә бетә, бөтен нәрсә бетә. Ул вакытта инде син әлбәттә хидаят булган кеше, ул телен зикердә, күңелен Аллаһта һәм гамәлен гыйбадәттә тотып яшәячәк. Әгәр дә инде нәрсә дип әйтәм, кешенең күңелендә иман булса, кай берәүләр 75-тә әле Алла сакласын. Яшь җилкенчәкләр шикелле тузып азып йөрүчеләр дә бар. Монда теге урысча әйтмешче, анда исключениялар бар. Ләкин карагыз, бер вакыт Ибраһим галейһиссалам пәйгамбәргә киләләр, аның кавымы. Менә безнең шикелле. Картлык дип ни өчен әйтәбез? Менә кол күтәртмим инде. Чөнки бөтенегездә юк дип әйтәчәк. Кем тели үзенең әти-әнисенең бу дөньядан үлеп китүен? Бер кеше теләми. Кем тели әби бабасының бу дөньядан китүен? Бер кеше теләми. Ләкин нәрсә шиләр? Үлеп китәләр бит. Үлеп китәләрме? Китәләр. Әгәр дә без теләгәнчә булсалар, нәрсә эшләргә тиеш? Үлмәскә тиешләр, шулай бит. Бу тарихта бар. Әйдәгез хәзер шушыны карыйбыз. Киләләр пәйгамбәргә, я Аллаһның илчесе. Дуга кыл әле, дуга кыл. Аллаһтан сора. Безгә бик авыр, әти-әниләр үлеп китә, әби бабайлар үлеп китә. Дуга кыл, яшәсеннәр. Бөтенебез шуны телибез. Шулай бит. Пәйгамбәр әйтә, мондый нәрсә мөмкин түгел ди. Булмаган әйбер сорамагыз. Бурып җибәрә. Күпмедер вакыт тагын киләләр. Тагын киләләр, тагын бурып җибәрә. Ярар, күнә Аллаһка мөрәҗәгать итә. Раббым Аллаһ, теге дуа кыла, кабул ит дуганы.
Шуннан дуасы кабул. Аллаһ тирәте яхшы. Әҗәлне җибәрми. Әҗәлне үлем фәрештәсен җибәрми. Димәк, нәрсә? Бөтен кеше яши башлый. Бөтен кеше яши башлый. Әйткәнемчә, 25 яшькә кадәр яшүсмерләр, менә бер тубасын күз алдына китерегез, ул вакытта хәзерге шикелле 2 катлы зур йортлар юк. Бер тубасында бар 25-кә кадәр яшьләр, 25-тән 50-гә кадәр эшче төркем, 50 яшьтән 75-кә кадәр инде әленке салынкы, авырдан гына, шулай бит. Менә ни өчен шулай дип әйтелә? Чөнки күп кенә әсәрләрдә, менә шушы үзебезнең татар әдәбиятында ул әсәрләрдә сезнең игътибар иткәнегез бар. Галия Бануда мәсәлән язылган 35 яшьлек карт капка төбендә утыра дип укыганыз бармы икән? Менә мин инде 35 яшьлек карт, миңа 35, шулай бит. 45 яшьтә карт дип язганнары бар мәсәлән, шулай бит. Әсәрләрдә ни өчен? Чөнки авыл хуҗалыгында эшләп кеше нәрсә, аның организм ул нәрсә ул картайган, ул тиз картайган. Чөнки авыр хезмәт, шулай бит, иртәдән кичкә кадәр йокыда юк, нәрсә юк, авыр хезмәт, ачты туклы һәм башкалар. Хәзерге көндә безнең хезмәт бөтенләй башкачарак инде. Ләкин нәрсә, 50 яшьтән 75 яшькә кадәр җитсә, ул инде улгайган кеше була, шулай бит. Аның үзен карарга кирәк, үзен тәрбияләргә кирәк. 75-тән 100-гә кадәр күз алдына китерегез, 75-тән 100-гә кадәр ул 25 яшьлек шикелле чавап бирә аламы? Юк, ул нәрсә ши? Ул бер пишмакта әкрен генә үз көен көйләп, шулай бит. Ярар, бу пишмакта алар әби белән бабай 100-дән 125-кә кадәр алар бу пишмакта су бирегез, суык, салкын, газны арттырыгыз һәм башкалар, шулай бит. Тәһарәт кәншәп чүпрәк куймадың. 125-тән 150-гә кадәр монда. 150-дән 175-кә кадәр монда. Bir zaman izolайтырга кирәк. Бүтүнесен карарга кирәк. Астын кемнең астын алмаштырга кирәк. Кайсыдыр авыртып ята. Кайсыдыр тән авыруы. Кайсыныңдыр анда ичке әгъзасы авырта. Кемнеңдер тотанагы юк. Күз алдына китерәсең моның бүтүнесен. Без менә хәмендә бүтүне шул кадәр матур, күркәм, шулай бит. Бүтүне бер чиста, пөхтә. Анда өйдә Алла сакласын. Шулай бит. Шушы картинаны күргәч нәрсә? Теге 25-тән 50 яшькә кадәр булганнар китә пәйгамбәргә. Аллаһның илчесе булды, җитте. Шунда кадәр генә булды, җитте икән. Шунда кадәр генә булды. Дуга кыл Аллаһтан, сора, һәр нәрсә үз урынына кайтсын. Аңлата алдыммы? Һәр нәрсә үз урынына кайтсын. Үлем фәрештәсе дә килсен, үз вакытында һәр кешегә. Менә Аллаһ Тәгалә без бит инде әйтәбез, җаннарны атабыз Адәмнең аркасында яралтты дибез, шулай бит. Аласту би раббикум дисурады. Мин түгелме сезнең Раббыгыз дигәч, бөтенебез бәлә дидек, шулай бит. Күрдек, инандык, иман китердек, син безнең Раббыбыз дидек, шулай бит. Ләкин нәрсә? Шушы җаннарны тәнгә урнаштырганнан соң, аларны бит җаннан әйтәннән кире алырга кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, 2 мәртәбә туасыз, 2 мәртәбә үләсез дия. 2 мәртәбә туу ничек ул? Җан тәннән аерым иде, шулай бит. Ул тәнгә кушылды. Аннары күпмедер вакыттан соң тәннән аерыла, шулай бит. Кабердән яңадан турып, яңадан уяначак. Ягъни тирек хәлдә, үлек хәлдә, тирек хәлдә, үлек хәлдә һәм яңадан нәрсә? Тирек хәлдә булачак. Яхшымы? Имансын үлек, тирек, үлек, тирек дип әйтәбез. Аллаһ бирсә, ягъни ул инде кеше торачак. Менә шушы, ягъни үлде, тирилде, үлде, тирилде. Нәрсә турында сөйли башладым мин? Яшьлек белән картлык турында. Яшьлек белән картлык, Аллаһның рәхмәте булсын, менә игътибар белән тыңлыйсыз икән, шулай бит. Карагыз, пәйгамбәргә дуга кылып сорадылар, шуннан пәйгамбәр нәрсә эшләде? Аллаһка кире дуга кылды һәм нәрсә? Үлем кире килә башлады. Менә ни өчен мин үлем һәм үлек һәм тереклек турында сөйләдем? Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы җанны тәннән алу өчен бер фәрештәсен билгеләде. Маликул Маут дип атала, шулай бит, үлем фәрештәсе. Маликул Маут нәрсә эшләде ул? Ул Аллаһка мөрәҗәгать итте. Раббым Аллаһ диде, бер син миңа бу авырышны кушма диде. Бер син миңа бу авырышны кушма. Ләкин Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ди? Син борчылма ди. Син үз эшеңне эшлә. Ләкин шуны бел,
Әйе, һәрбер адәм баласына мин ди сәбәп бирмен. Алар хәтта сине искә алмаслар ди. Һәрбер адәм баласына мин сәбәп бирмен, алар сине искә алмаслар. Карагыз. Берәр туганыбыз үлеп китә, берәрсе юл һәлакәтендә вафат була, берәрсе больниста. Без нәрсә? Шунда бармаган булса, чыкмаган булса, шул вакытта врачларга күренгән булса, врачлар нәрсәдер эшләгән булса, тегеләр әйткән булса, әгәр дә булай, хәтта галимнәр әйтә, әгәр дә дип әйтү кемнән? Шайтаннан. Яхшымы? Үлем фәрештәсе килде, вакыты җитте, алып китте. Бер көн бер егет, 45 яшьлек егет, егылды да үлде ди. Бетте, егылды да үлде. Мәсәлән, безнең күрше урамнан да бер егет кичтән ята, иртә белән уянмый мәсәлән. 36 яшь, алып барып җирләп куйдылар, бер караганда. Бөтен җире сау сәламәт шикелле, ләкин нәрсә? Үлем фәрештәсе алып китте. Теге 45 яшьлек ни өчен мисал итеп китердем? Бер күршесе ах әйтте ди. Ах, тешләрен генә ясатып бетергән иде дип әйтте ди. Карагыз, анда да үзенчә үкенеп куйган инде. Шулай бит, үлем фәрештәсе килде, ярар, тәкъдире шулай дип әйтми. Тешләре әрәм китте инде дип, шулай бит ясатып кына бетергән. Шуңа күрә, менә без нәрсә дибез? Без сәбәп табабыз. Ләкин нәрсә? Бу хадистә мәгънә нәрсәгә салынган? Нәрсәдә монда мәгънә? Ягъни карагыз, һәрбер нәрсәнең ахыры киләчәк. Безнең тормышыбызның да ахыры киләчәк. Бу инде татар халкының мәкаленә әйтелә, менә калган эшкә кар ява дип. Әгәр дә бүген эшегез кала икән, иртәгә буран каплы, юлда буран. Шулай бит? Кар явып китә, Аллаһу акбар, бөтен нәрсәне каплап китергә мөмкин. Шуңа күрә бүген сезнең мөмкинлек бар икән, бүген эшләгез бөтен эшне. Бүген. Бүген. Мин әйтмим бөтен эшне бер юлы дип. Бүген җитешкән кадәр, бүген әз генә эшләгез. Аннары әзрәк эшләгез, аннары әзрәк. Ягъни һәр көнгә бүлегез. Чөнки Аллаһ Тәгалә каршында иң яраткан гамәл, Аллаһ нәрсә? Ул даими үтәлә торган гамәл. Коръән укырга ниятләдегез икән, сез бер юлы 100 бит укымагыз. Бүген 5-не укыгыз, яки булдырса 1-не укыгыз, яки ярты бит укыгыз. Ләкин иртәгәдән ак шулай укып куйгыз. Аннары тагын 1 бит укып куйгыз, аннары тагын 1 бит укып куйгыз. Без укырга иде дип кай вакыт буллай иттереп күкрәкләр кирәбез дә 365 үтеп көн үтеп киткәннән соң, бу елда бер нәрсә укып булмады инде дибез. Хәзрәт дәрескә чакыра, юк, бу ел булмый әле, киләсе елга дибез. Шулай бит. Ләкин нәрсә, ел үткән саен нәрсә эшли? Ел үткән саен Юк, бу үлем фәрештәсе әтәч кенә. Берәсе нәрсә искәште. Юк, әтәч нормально ул, борчылмагыз. Ярый, алар бар әле, Аллаһның рәхмәте кая, уятып җибәрәләр, шулай бит. Берәсе минем нәрсә искәште, сез тагъфирулла дигәч, коммунистлар җыелышы булган, үзебезнең күрше авылда инде, үзебезнең авыл Язил апа, партком секретаре, кем дип аталган вакытта, менә парткомитетның оешмасының әйберсе булган, рәисе була. Парторг, Шулай утыралар икән, партсобрание, сез беләмезме шикелле. Так, дин юк, нәрсә юк, анда бит инде үзләренчә бер заман күкрәп яңгыр килгәндә, шушы утырган авыл советы бинасын яшен суккан. Шатыртатып. Бөтенесе астагфирулла дип чыгып җигерәләр икән, Аллаһның рәхмәте менә. Нәрсә генә булсын, әлхәмдүлилләh, ярый без Аллаһны искә алдык, шулай бит. Юк, мин сөенеп әйтәм сезгә, теге гайбә сөенеп әйтәм. Ни өчен? Чөнки бер килгәндә хәтерләсәгез, мин сезгә бер әйбер әйткән идем. Ничек күңелдәге иманны тикшереп була дип хәтерлисез? Ничек тикшереп булдылар аны? Кем хәтерли? Шуңа 2 календарь бирәбез. Искә төшерәм. Юк, гаип түгел, онту гаип түгел. Яме, бу гаипләүне әйтү түгел сезне. Хәтерлисезме? Юкмы? Мин аны нәрсә дип әйттем? Менә хәзер урамда бузлавык, шулай бит. Менә әтәч кычкырып җибәрде бит, без астагфирулла дидек иң беренче, шулай бит. Башка нәрсә әйтмәдек бит, Аллаһка шөкер. Урамда барганда, менә аяк таеп китә бит. Менә иң беренче нинди сүз чыга? Иман шундый була инде. Яхшымы? Чын. Әгәр дә телне тәрбияләсәң, күңелне тәрбияләсәң, без бит кай вакытта шул хәтлектәге иманлы кеше шикелле йөрибез инде. Матур сөйләшеп шулай бит. Берәү әйткән бит, берәү менә хәзрәт авылга имам булып килгәч, хәзрәткә бер йорт биргәннәр инде, киртәләре кәкрәйгән, шунда йорты үзе кәкрәйгән. Хәзрәт инде әзрәк тәртипкә китерем дип чыга да, киртәсен калган итә. Шунда күрше малай карап тора. Бик озак карап тора, 1 сәгать үтә, 2 сәгать һаман карап тора. Хәзрәт сорый инде, "Энем, ник торасың?" ди. Хәзрәт
Сезне карап торам ди. Мен нәрсә карыйсың инде теге киртә? Юк, мен киртәне карамыйм ди. Нәрсә карыйсың дигәч, менә казакка сугам дип чүкеш белән ялгыш бармагына суккач, мин бабайның да нәрсә әйткәнен беләм ди. Әтинең дә нәрсә әйткәнен беләм ди. Хәзрәт нәрсә дип әйтә икән ди, шуны тыңлыйсың килә ди. Көтеп тора шуны. Шулай бит. Менә бер караганда безнең бөтен тормышыбыз, менә бу бөтен әзерләнүләр, вагазлар, дәресләр, намазлар, уразалар, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм иннамал амал бил хаватим. Һәрбер эш ахырына карап бәйләнә ди. Менә үлем вакытында, үлем алдында безгә киләчәк сакратул маут, Аллаһ Тәала Куръанда әйтә. Үлем исереклеге. Сакратул маут. Нәрсә ул үлем исереклеге? Бер мизгелгә кеше хушын югалта. Хәтта аны галимнәр нәрсә ди? Кешенең организмында бар бер бизе, шул biz организмга этиловый спирт вырабатывать итеп бирә. Мәсәлән, кеше аварияга яки егыла да кулын сындыра, шулай бит. Кулын сындыра. Фактически, әгәр дә кеше шушы кул сынуын моментально аның нерв җепселләре, теге центральный нервка бирсә, аның йөрәге туктарга мөмкин, аның авыртуыннан. Шушы вакытта теге biz нәрсә эшли? Организмга теге спиртны җибәрә, шулай бит. Менә башлар әйләнеп китә бит кай вакыт теге Җәлил хәзрәт кызга әйтеп әйтә инде, безнең әби үз гомеренә баш авыртудан нәрсә икән белмәде. Шундый кеше булган, мин үзем дә аптырыйм инде. Әгәр дә баш авырта дип әйтсәң, бәрдең мәллә дип әйтә ди, шулай бит. Менә кай вакыт үзебез дә кирип барасың, мәсәлән, уйламыйча башыңны бәрдең, шулай бит. Бер мизгелгә нәрсә эшлисәң, әллә ничек булып китә, шулай бит. Нәрсә баш әйләнеп китә. Бу нәрсә димәк сиңа автоматически организмга нәрсә эшли, теге бизе biz теге ниндидер фероннар нәрсә дип әйтәләр, нәрсә эшли? Шуны организмга чыгара, шулай бит. Һәм үлем алдыннан шулай булачак. Менә юлда киләсең. Шоковый состояние дип әйтәләр, дөрес, Аллаһның рәхмәте булсын. Юлда киләсең, мәсәлән, машина белән барасың, инде ярар бер 90-100 белән бик йөрүчеләр юктыр инде. Йөрисезме сез? 100 белән барам, шулай бит. Берәү каршыга килеп чыкты. Кем менә андый кешеләр юк бит инде, бәлки бардыр теге. Ярар, ла илаха иллаллаһ Мухаммад расулуллаһ, үләм инде мин монда дибезме? Әйтәбезме? Күп вакыт нәрсә эшлиләр? Теге каршыда килүченең әтисенең, әнисенең, әбисенең, бабасының бөтенесенең кем икәннәрен әйтеп чыгалар. Шулай ишетми бит инде тегене, ишетмәсә дә барбер нәрсә тегене кем икәнен әйтеп аңлаталар. Бу нәрсәне аңлата? Бу бит тел бәләсен аңлата, шулай бит. Кешенең димәк нәрсә? Тел бәләсе. Әйтәләр, димәк тел генә түгел, монда күңелдә дә нәрсә? Күңелдә дә тәрбия юк. Күңелдә дә тәрбия. Без беребез дә теге үләсе килми, беребез дә теге күрә торып без үлемгә барырга тиеш түгел, бу ярамый да. Ләкин нәрсә? Үлем безгә белгертеп килмәячәк беребезгә. Беребез дә аңа әзерлән. Бик сирәкләр, бик әзләр генә менә урынысында ятып, ярар, бала, мин китәм инде, менә үлем фәрештәсен күренә киләләр дип әйтүчеләр, шулай бит. Алар бәхетле кешеләр инде. Алар бәхетле кешеләр, шулай бит. Кемдер йокларга ята, уянмый, шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу йокларга ятуның да тәртибен өйрәтте, шулай бит. Эшкә чыгып китүнең, урамга чыктың, юл аркылы чыгуның, һәрбер нәрсәнең тәртибен өйрәтте. Чөнки юл аркылы чыгарга ниятләрең, теге ягына чыгып җитәсеңме, юкмы, билгесез, шулай бит. Эшкә чыгып китәсең, кире кайтасыңмы, юкмы, билгесез, шулай бит. Менә беребез дә әзерләнми. Шуңа күрә ул үлем алдыннан килә торган исереклек, ансы бер мизгел. Менә әйтәләр бит, бөтен тормышым күз алдыннан үтте дип. Бер мизгелдә бөтен тормышым күз алдыннан үтә. Нәрсә ул? Ул сиңа мөһим моментларны син бер секунд эчендә әниең дә күз алдына килә, әти дә күз алдына килә, авылда күз алдына килә, бәбкә үләннәр дә, су буйлары, балык тоткан вакытлар, су куйган вакытлар, бөтенесе балалар, хатын, кемнеңдер ир, шулай бит, бөтенесе бер мизгелдә күз алдына килеп китә. Ягъни син нәрсә эшлисең? Шушы бөтен тормышыңны күз алдына китерәсең. Һәм үлем фәрештәсе килгәндә, менә шушы ахыргы сүзең һәм ахыргы гамәлең нинди була? Шуның белән нәрсә? Үлем фәрештәсе синең җаныңны ала һәм шул халәттә син Аллаһ каршында нәрсә? Кире торып басасың. Теге киноларда күрсәтәләр бит әле, телепортирование шикелле, шулай бит. Шут монда юкка чыга да, шут тегендә пәйда була, шулай бит. Монда нәрсәдер эшләгән кыяфәттә нәкъ шулай килеп чыга тегендә каршыда. Ягъни Аллаһ каршында нәкъ шулай. Шуңа күрә әйтәләр нәрсә? Иң хәерле үлем ул нәрсә? Ул сәҗдәдә. Коръән укыган халәттә, карагыз. Аллаһны искә алган халәттә. Син Аллаһ каршына килеп басуга, син сәҗдә халәтеннән торасың. Раббың нәрсә? Синең каршында.
Sen en hayırlı zikirlerini aytasın. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la. Yani en hayırlı zikir. Şula bit aytasın Allah karşında. Yaki Kur'an okuganda, yaki inde Allahu Ekber, yaki Estağfirullah deyip gittin. Şula bit. Estağfirullah deyip Allah karşına kilip basasın. Qaragız. Mene nerse de hikmet. Yani Allah'ını iske alıp yaşavdan. Şuna göre Rabbimiz Allah bizning bu dünyada azaplanıp yaşavımızı tilemi. Allah Rabbimiz bizning bu dünyada nerse iman bilen yaşap, tertip bilen yaşap, öz huzuruna qaytganda da şuşa imanlarımızda bulunu tili. Şuna göre bu bik yaxşı ko'rsatkich. Allah'ın rahmeti olsun. Bu tege sizni aşulan olmadı ki kirsinçe bir-birimiz için suyunu buldu ya Allah'ın rahmeti. Tege ateş qatağın qışqırsa da bizge indi problem tugul şula bit. Allahu ekber deb aytamiz şula bit. İnşallah şuna Allah'ın rahmeti olsun. Alga taba ketdik. Qaragız. Mesela birinchisi bo'ldi. Ya'ni qortlik kelgancha yashakni qo'llanib qoldig'iz dedi. Ikkinchisi sog'liq salomatligingizni og'riq kelgancha qo'llanib qoldig'iz deydi. Mana sog'liq degan ayber biz endi ana narsa deb anglaymiz. Ko'p vaqt kishiga tilaganda da biz narsa biz senga salomatlik tilaymiz deymiz. Shular bit. Narsa u salomatlik bizning uchun. Oyoq qo'llar silkinsa, shular bit, ko'z ko'rsa, quloq eshitsa, ya'ni butun tan a'zosi salomat bo'ladi. Lakin salomatlik ikki turli bo'ladi. Jon yarar o'zim aytdim endi. Tan salomatligini tugul, ruhning salomatligi, jonning salomatligi shular bit. Ko'p vaqt biz salomatlik deb ko'z oldina keltiramiz narsa, oyoq qo'llarim isansa bo'lsa, ko'zim ko'rsa barda tartib. Lakin bit agarda ruhing salomat tugul ekan, mana baxt degan tushunchani anglatganda biz odatda narsa nechta anglatamiz. Narsa ol baxt deganda ko'p kishi aytadi salomatlik ol baxt deydilar shular bit. Ayi baxt agarda sening taningda ham joningda salomat bo'lsa. Lakin agarda biz aytamiz ekan, masalan, tani salomat tugul kishilarni oyoq qo'llari silkinmay, masalan, ko'zi ko'rmay, qulog'i eshitmay, so'liy olmay, qaybirsa kimdir hajatini o'tiy olmay. Agarda biz shuni anglasak ekan, mana shu Alloh taolaning bo'lagi turida aytdik, mana shu bergan salomatlikning bizga bo'lagi ekanini. Agarda biz shuni anglay olsak, agarda biz shuni anglasak, biz Allohga har vaqt shukr aytaylik. Mana tegi yigit turida сөйлей boshladim da men, ondan boshqa temaga kirib ketdim. Ha shu yigitga qaytam. Ul narsa deydi. Ul aytdi, mana shunday bir g'odiy misol keltirdi. Menga bek shod ul misol. Mana sizga bir kishi kun sayin bo'laklar berib turadi. Napalar sizga kun sayin buket rozalar, shashaklar kelib turadi. Tega Rafael konfitlari bilan shular bit. Tega bu hozir bu yoshdan aptekadan dorilar bilan deb aytsang da bo'ladi shular bit. Yaxshi dorilar bilan masalan kun sayin zo'r bo'laklar, obilar masalan kun sayin kuchlanishlar, paket mana qo'y vaqt yilga bir martaba kolxoz paket bersa da suyina bizga shular bit. Bo'lak berdi deb shular bit. Ul kishiga rahmat aytamiz biz qo'yadir shirotda biz ana aytamali men ana o'zimda bir narsa bera olmayman biz ana deb shular bit. Biroq kuchlanish ko'tarib boring mali rahmat meni ig'tiborini olgani uchun, meni zo'rlagani uchun. U yilga bir martaba yoki umrida bir martaba yoki rayon boshlig'i bizga bir rahmat xati tuttirsa, bunday ramkada shular bit bo'lak berdi bizga. Может konvertida bo'lar narsa bilandir yoki gubernator narsadir bersa shular bit. Narsa shu biz u meni zo'rladi shular bit. Qarag'iz, Alloh taolo bizga kun sayin bo'lagini beradi. Erta bilan ko'z oshi bo'lagi. Biz ana ixtibor etamiz? Yo'q. So'lish olib bo'lagi. Ixtibor etamizmi? Yo'q. Shular bit. Shuni ko'tara olib bo'lagi. Kimdir xiyollarni mana shu turib bosiradi. Bilasizmi? Kimningdir g'umurlik xiyoli mana shulay turib bosib o'z oyog'ini. Biz ana ixtiborda aytmaymiz. Kimningdir xiyoli mana shulay tutuv. Bir ko'rmovchi iptashim bor, Fanis ismli Yordam masjidida. Balki ko'rib bilasizdir siz uni Yordam masjidi deb Qozondagi onun bilan сөйләшеп o'tirganda u narsa deb bir mezgilga ko'rga edi shu dunyoni. Bir mezgilga ko'rga edi. Bir mezgilga. Mana uning salomatligi yo'q. Ularning qadrini bilan. Oyoqsiz kishiga aytasan ekan, narsa tilaysan sen deb, u aytacak. Men butun narsamni berishga hazır, mana oyog'im bo'lsa edi. Eshitmovchiga butun narsamni berishga hazır, eshitasa kelashilar. Chunki ona eng qiymatli narsa shu o'zining salomatligi. Biz mana tan salomatligini qo'yg'irtamiz. Tanga yaxshi kiyim kiyamiz, shular bit.
Тәнебезгә җылы булсын өчен яхшы йортлар, яхшы машиналар, шулай бит, яхшы ризыклар ашыйбыз. Һәм башкалар нәрсә? Тәнебез сәламәт булсын өчен. Аны бизибез, бизәндерәбез, яхшы кремнар сөртәбез, шулай бит, яхшы табибларга барабыз һәм башкалар. Җанның сәламәтлеген кайгыртабызмы? Әлбәттә кайгыртабыз. Монда килүчеләр, мин сезгә инде шикләнмим, ләкин күп кешеләр менә кемнәр адашып, саташып йөриләр, алар җаннарының сәламәтлеген кайгыртмыйлар. Шуңа күрә сәламәтлек авыру килгәнче дигән сүз, ул җанның да сәламәтлеген кайгыртырга кирәк. Ягъни килмәсен аңа авыру. Тәнгә ничек сәлам өнә тәнебезне кайгыртабыз, нәрсәләр кидек, шулай бит. Абыйлар кәзәкиләр киябез, кофталар киябез, шулай бит, җиннаскиларны киябез, нәрсә? Сәламәтлегебезне кайгыртабыз. Вагазга нәрсә өчен килдек? Җаныбызның сәламәтлеген кайгыртабыз, рухыбызның. Һәрберебез менә монда килүчеләр. Мин ни өчен сезгә сөйлим? Сез монда килмәгәннәргә сөйләгез шуны. Яхшымы? Бер авылга барам да, авылның исемен әйтмим, хәзрәтнең дә исемен әйтмим. Торып баса да хәзрәтнең бөтен гадәте: "Йөрмисез, мәчеткә йөрмисез, нишләп мәчеткә йөрмисез? Мәчеткә йөрергә кирәк, мәчет." Бер абзый утыра шулай. Торып баса хәзрәт: "Без килгән бит инде, ник безгә әйтәсең син аны?" Менә килмәгәннәргә әйтте. Нәрсәгә безгә? Шуннан соң бу абзыйны мин дә туктата башлыйм. Булды, җитте, ул сүзен әйтмә дип. Чөнки сез бит инде килгән, шулай бит. Сез димәк нәрсә? Сез тән сәламәтлегендә кайгыртучы, сез җан сәламәтлегендә кайгыртучы. Менә шушында килеп киткәч тә, шушында дәрескә килгәч, Коръән укып алсаң, намазыңны укып куйсаң, ураза тотсаң, кемгәдер изгелек эшләсәң, җанга шундый рәхәт, син аңа менә майлап куйган шикелле, крем сылап куйган шикелле, шулай бит, рәхәт менә күңелгә. Хәтта кайберләр, кемнәр менә елга бер мәртәбә аш үткәрә, хәтта алар да әйтә нәрсә ди? Шундый тыныч рәхәт булып калды күңелгә дип әйтәләр, шулай бит. Елга бер мәртәбә аш үткәрсә дә, аш үткәрү ул нәрсә инде без аны аш дип әйтәбез, чөнки мәҗлес дип әйтергә ярамаган, Коръән укытам дип әйтергә ярамаган, ул шуннан калган инде, аш үткәрәм дип әйтү, аш дип әйтә дә Коръән укытып ала, шулай бит. Менә шунда да бер мәртәбә Коръән өендә яңгыраса да нәрсә? Кешенең күңеленә рәхәтлек керә. Шуңа күрә мин әйтәм инде, Аллаһ безгә көнгә 5 мәртәбә мәҗбүри иткән шушы күңелебезгә сәламәтлекне. Яхшымы? 5 мәртәбә күңелеңә шифа бир. Әгәр дә табиб әйтсә, бер айдан үләсең, әгәр дә көнгә 3 мәртәбә шушы даруны шушы сәгатьтә эчмәсәң дип, без будильник куябыз, шулай бит, туганнарга әйтеп куябыз. Миңа әйтә күр, шушы даруны эчәсе, шуның хәтле, бөтенсе йөгереп килә, эчтеңме даруны диде, шулай бит. Шулай мине даруны эчәсе, шул эчеп куя. Ох, булды. Так, икенчесе сәгать 8-дә искә төшерегез, яме, бөтен кешегә. Аллаһ Тәгалә 5 дару ди. Кай вакыт? Вакыты кергән тагын дип кайбер кешеләр шулай бит. Сиңа Аллаһ җаныңа нәрсә дару биргән? Укы син аны, үтә син аны. Әйт, бөтен кешегә әйт. Миңа искә төшерегез дигән, ничек инде алай була? Давай менә вакытында мәчеткә барырга кирәк, укырга кирәк, намаз укырга басырга кирәк. Аннан менә балаларны нишәтәбез менә кичкенә чакта. Кайбер әти-әниләр әйтә, йокласын инде иртән, йокласын инде. Аны да менә әгәр дә бала намаз укый икән, синең балаң намаз укый икән, аның җәһәннәмнән котылуга мөмкинлеге бар. Шулай бит, урысча әйтмеш, шансы бар. Шулай бит. Намаз укымый икән, урыны кайда аның? Җәһәннәмдә. Син иртә белән, син дүбер шатыр килергә тиеш, баланы сиркәтә, бала өендә пожар чыга икән, әйтәсең соң, ярар йокласын инде дип. Алла сакласын, менә соңгы арада Күкмарада да бик еш пожарлар. Ишетәсездер инде, шулай бит. Аны да теге Җәлил хәзрәт белән бер көнне бергә булганда шулай сөйләшеп утырдык. Беренче хәзрәт берәү әйтәсе килгән, хәзрәт менә Рамазан аенда әзрәк төс тавышламады сразу. Чөнки аны белеп булмый. 97нче елны хәтта Мәккәдә минада янды, менә хаҗилар килгән. Мина янды, шатырда палаткалар. Ничә меңләгән кеше вафат булды анда 97нче. Шуңа күрә әйтеп булмый. Ни өчен биргән Аллаһ Тәгаләсенең? Ни өчен шушылай икән? Шулай бит. Шуңа күрә менә әгәр дә үй яна икән, без әйтәбезме? Йокласын дип әйтәбезме? Нишәтәбез? Әйдә тур тизрәк, давай, әйдә, шул йоклаган җирдән култык астына кыстырабыз, шулай бит. Өйдән чыгарга кирәк, тизрәк моннан коткарга кирәк. Иртәнге намазны йоклап кала. Борчылабызмы? Балалар, оныклар йоклап ята, иртәнге намаз вакыты үтеп бара, кояш чыга. Без аларга нәрсә телибез соң килеп чыга? Моны үзегезгә бирегез бу сорауны, яхшымы? Моны үзегезгә бирегез, чөнки Аллаһ Тәгалә безнең һәрберебезнең үзебездән сораячак. Ничек тәрбияләдең син баланы? Әйттеңме син аңа, өйрәттеңме син аңа, җиткердеңме син аңа, ирештердеңме син аңа?
Her biri bizden sonra yaşa. Balanı kaygırtabız. İti varsın, sütü varsın, mayı varsın, oş yatmasın, berengisi bulsun. Oşarına var mı? Künge 5 mertebe şolturatabız. Oşarına var mı? Tenini kaygırtabız. Üstüne giydin mi? Tulmuysan mı? İyin жылы mı? Nerse mi? Eytebizin son namazını okudun mu balam deyip. Kur'an'ı okudun mu bugün? Duanı kıldın mı bugün? Allah'a müracaat ettin mi bugün? Ansın kaygırtmayız. Ana şuna göre küp vakit selametlik degende biz nerse biz isepke alabız fakat şuşu teni biznigine koysun biz kaldırıp gidecekmiz. Aşulamağız. No, bücekler oşa bitirecek ama. Her biri biznikin. Bücekler oşa bitirecek. Jon. Jonnu koygurtabız mı? Mine bir soru nersedir? Jonның haleti nişik bulaşak. Olga taba. Fakirlik kilgençe baylığınızı kullanıp kalığız. Nerse ol fakirlik? Bir nersinde yok. Şular bir. Ayy. Boyluq nerse? Andi bolganda. Mana qo'ysina sen shukr etasan, shu sening boylig'ing bo'ladi. Shulay bir. Mana qo'ysina sen shukr etasan, shu sening boylig'ing bo'ladi. Narsaga bir shukr etamiz, hozir aytaman. Bir Afrika malay misolida g'ana aytasa kela, bir fotografiya ko'rdim. Mana shundan so'ng kel shushi, mana har bir g'afo aytasiz. Men o'zimni gel o'zimga tarbiya berdim. Men o'zimdagi narsani endi siz o'zingizni kim qarag'iz. Nindigina darajaga erishsam da, nindigina yuqoriroqqa ko'tarsam da, tegi malayni esga tushiraman. Kimni? Mana bir yigit, mana eshik bor bunda, shular bit. Mana bu proxatni eshik. Shunday bir eshik tutgan Afrika, yomg'ir yowa. Eshikni tutgan, anisi shunday yanashasida ham inilari, singillari. Ham tegi ostga yozib qo'yganlar bu malayning so'zlarini. Ani degan, qarali bizning bosh ishimda eshik bor degan. Kimningdir eshigida yo'q deymi degan. Bütün bir narsalar yo'q ularning. Bir eshikleri var. Bunda eshik bor, bunda eshik bor, bizning o'tirga o'rindiq bor, bütün narsa bor. Attegilarning astagfirullah deysiz. Teşekkür oldu. Tegining eshigi bor, shu eshikka siyini qarag'iz. Bizning uy bor, eshik bor, derazasi bor, jililigi bor. Kovер bor, yotirga karavot bor, matrasi bor, yorg'an bor. 5 bo'lma bor. Shulay bit. Har birisida boylik bor. Allohga shukr. Mana o'zak masjid o'zi bizning ko'pmaran Aftam Hazratning shunday bir misolini aytam. Agarda o'zingizni faqir deb sanasangiz, uyingizda bo'lgan aybirni bir yoqdan ikkinchi yoqqa ko'chirib qarag'iz deydi. Bir üsteligine bo'lsa o'ng'aydi, shay oldim ko'chirib qo'ydim. Ko'chirib qarag'iz o'zingizni faqir deb sanasangiz deydi. Ko'pmi boylik? Shunga ko'ra narsa ol boylik deganda, mana shu bugun bo'lgani, agarda sen shunga shukr etasan ekan, sen boy kishi. Bu hadislarga tayanib aytilgan so'z, yaxshimi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarini tayanib aytilgan so'z. Faqirul kim? Ko'pmigina boyligi bo'lib da shunga shukr eta olmagan kishi. O faqir. Siz o'ylamag'iz, faqir u tigi miskin, muhtoj bir narsasi kishi yo'q. Aning balki moddiy birsi yo'qdir, lekin ko'ngli faqir tugul. Mana bunda da salomatlik nishib ko'ngilga ham tanga ta'sir yasasa, faqirlik ham boylikda shulay. Bor moddiy boylik, bor ruhiy boylik. Kimdir oqshasi da bor, mashinasi da bor, uyi da bor, yaxshi etib kiyingan, azgina siylasha boshlaysan. Shultir kelib turadi ekan. Siylasha kim bu kishi? Shulay. Kimningdir narsa, balki kichkinagina uyda turadir, shulay. Balki yaning kichkinagina mishi bordir. Balki yaning tagi bir momiq shaligina bordir. Lekin sen yoniga kelasan, o sana shunday motor so'zlar aytadi. Shulay. O sana shunday tilaklar tili, sana jannatni tilaysan, sen Alloh taolo turunda sili. Sen bu kishini faqir deb ayta olasan. Bundağı bo'lgan boylik bu bütün kishiga yetadi, shulay. Shunga ko'ra qarag'iz, boylik ham faqirlik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shuni aytdi. Manda aytmadi, boylig'ing bitgancha faqirlik demadi. Faqirlik kelgancha boylig'ingizni qo'llanib qoling'iz dedi. Qo'llanig'iz. Agarda shuni qo'llansangiz, balki faqirlik kelmas. Mana bir shulay rivoyat Ruhul Bayandan yolg'ishmasam, haliga qissa.
Bir misal. Qayсы peygamber zamanında икәнен оныттым, бәлки үзегез карарсыз, моннан искә төшерерсез. Менә шат күңелгә килде, шуны әйтәсем килә. Моңа килә фәрештә. Һәм Аллаһ Тәгаләдән хәбәр җиткерә. Синең изгелекләрең өчен Аллаһ Тәгаләдән шундый мөмкинлек бирелә. Калган гомереңнең яртысын фәкыйрьлектә, яртысын муллыкта яшәячәксең. Сайла birinci yartısın mullukta yaşap, anları fakirlikte yaşasın kileme. Eller birinci yartısın fakirlikte yaşap, anları mullukta yaşasın kileme. Hazırki tilde aytsan, zamanчевые предложения. Şolay bit? Aybet mi? Aybet. Lakin нәрсә soylarga kirek, 50'ge 50. Bugün milyoner bulasın, күпмедер вакыттан соң, аннары инде җәяү йөрисең. Яки bugün җәяү йөрисең, фәкыйрь яшисең, аннары яхшы яшисең. İrad bularak biləsiz bir нәрсәдер? Bu bik mühim. Benim үйдә хатын бар ди, аның белән киңәшим әле. Кайта киңәшә. Нәрсә дип киңәш бирегез ирләрегезгә? Байлык башта. Ие. Бик дөрес, Аллаһның рәхмәте булсын. Менә хатын кызның ул яктан, Аллаһга шөкер, сезнең интуиция яхшы. Шулай бит. Ни өчен шулай ди? Чөнки нәрсә ди? Син хәзер ди, минем белән яшәрсең фәкыйрь. Ул бит сиңа әйткән ди ярты гомереңне. Мин бәлки үлеп китәрмен синең белән фәкыйрь килеш. Аннары син бай яшәрсең башка хатын белән ди. Шуңа күрә давай минем белән бай яшә ди. Аннары теге ягын үзең карарсың. Ярар ди күнә. Ярар ди. Хатын әйтсә хак әйтер ди. Киңәштә бит инде. Ләкин изгелеге була моның. Инде фәрештә килеп әйтә, әкрен сәүдәләре китә, шулай байып китәләр. Ләкин бер уңай сыйфаты була. Менә бездә ул гадәтләр битеп бара, бәлки йөрәктә бардыр, мин әйтә алмыйм. Таҗиклар белән бер көнне шуны сөйләшкәндә, таҗик диаспорасы бар безнең Күкмарада, шулар белән сөйләшеп торганда, алар әйтте, бездә ул һаман бар авылларда ди. Шәһәрдә бетә инде, авылларда бар ди. Бу ашарга пешерә икән, берсен күршегә яки фәкыйрьләргә мохтаҗга. Üstüne kiyim tektireyken, yaki alayken birsin muhtaçlarga, birsin özüne. Şolay bit. Üyine нәрсәдер алайken, birsin üyine ala, birsin muhtaçlarga ala. Hem нәрсә, моның байлыгы һаман арта, һаман арта, һаман арта. Менә Аллаһ Тәгаләнең математикасы бар. Без беләбез. Бергә берне кушкачынча була. 2 2-не кушкачынча 4. 2-дән 2-не алгачынча 0. 1-дән 1-не алгачынча 0. Шулай бит. Bu безнең гадәти математика. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? 1-дән 1-не алгач 10 чыга ди. Моны ничек аңлата Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям? Айша радиллаһу анха бер вакыт кайтып кергәч Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям: "Айша, нәрсә эшләдегез бүген?" ди. Аллаһ риза булырдай нәрсә эшләдегез ди. "Я Аллаһның илчесе ди, бүген без бер сарык шалдык ди, һәм шул сарыкны тулысынча өләшеп бетердек" ди. Айша, үзегезгә берәр нәрсә калдымы ди? Әйе, Аллаһның илчесе, бер калак сөйгә калды ди. Бер ботын эләктергән инде, шулай бит үзенә. Валлаһи ди Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям, шушы бер калак сөягеннән кала, бөтен сарык сездә калды ди. Әзгенә башы эшләп җитми, шулай бит, аңышы бетеп булмый ничек инде. Пәйгамбәрбез нәрсәне әйтеп аңлата? Калак сөяген ашыйсың да, Аллаһу әкбәр, бетте, шулай бит. Теге өләшкәне әйе синдә кала. Теге өләшкәне ул синдә. Сиңа бүген өләштең күпме кешегә, шулай бит. Ул сиңа нәрсә? Калды ул синдә. Ул сиңа кайтачак бөтенесе. Ул сиңа 10 мәртәбә иң кимендә артып кайтачак. Менә тагын да аңлаешлы булсын өчен, Рамазан аенда вагаз сөйлибез, шулай бит. Хәзрәт тә сөйли инде. Рамазан аенда гамәлләр ничә мәртәбә артыр ди? Әйе, оннан 700-гә кадәр, шулай бит. Һәм аннан да күбрәк ди. Ураза Аллаһ Тәгалә әйтә, минем өчен, аның өчен үзем бирәчәкмен ди. Бу Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва хәдисе 10 мәртәбә арта. Син бер эш эшләдең, Аллаһ 10 мәртәбә арттырып бирә. Шулай бит. Син берне бирдең, Аллаһ 10 мәртәбә арттырып бирә. Кайберәүләр көтә, менә иртә белән 50 сум сала да, садака яшегенә мәсәлән, яки берәр мохтаҗга, ничә булып кайтырга тиеш? Күпме? 500, әйе.
100 сум салсаң күпме булып кайтырга тиеш? 1000. 1000 сум салсаң 10 мең. 10 мең салсаң 100 мең. Карагыз. Байыр идек дейді. Бик дөрес әйтәсез сез. Без байыр идек. Ләкин без 50 сум гына салабыз шу. Дөресме? Biz bayır idik, lakin biz 50 сум гына салабыз. Biz 100 сум гына салабыз. Әле кемдер 10 сум, кемдер 5 сум гына салат. Biz bayır idik, проблем юк. Дөрес әйттегез сез. Менә бит математика. Аллаһ Тәгалә юлында син ихластан күпме күбрәк бирәсең, шуның кадәр сиңа күбрәк килә. Абдурахман бин Ауф, Усман бин Аффан, Абу Бакр Сиддиқ, сахабалар, аларның тормыш юлын өйрәнеп кенә карагыз. Абдурахман бин Ауфка Аллаһның илчесе дуа кыла. Ләкин нәрсә, Абдурахман бин Ауф ташны күтәрсә, аның астыннан алтын табыр иде. Аңа зиһен биргән, аңа фикер биргән. Ул чыгара, Аллаһ күбрәк чыгара. Bir sahabe әйтә, мин Аллаһ белән узышам ди. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim ди Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтә сезгә, сәүдә күрсәтимме ди сезне, бик газаптан коткара торган. Менә шушы Аллаһ белән сәүдә турында сүз бара. Син бирәсең, Аллаһ бирә. Син бирәсең, Аллаһ 10 мәртәбә арттырып бирә. Рамазан аенда дөрес 700 мәртәбә арттырып бирә. Шуңа күрә кайбер мөселманнар зәкатны тырышалар нәрсә? Рамазан аенда бирергә. 100 мең итеп чыгара. 700 га тапкырлагыз 100 меңне. 100 меңне 700 га тапкырлагыз. 7 га гына түгел. 100 меңне 700 га тапкырлагыз. Тапкырлагыз әле. 700 га. 100 меңне 700 га тапкырларга кирәк. Ha? Yok, jideni aldına koyuyoruz da artka 2 nol gına üstəgüz, nişə deyilib? Ha? 70 milyon. 70 milyon, 70 milyon dürüst aytdıq. 70 milyon. Bayır idik biz. Sahabeler de şolay dedi, qaragız. Менә bütün hikmet şunda, kirek mi ул bizga degan so'rov faqat. Sahabeler de şolay dedi. Alar күрделәр, кайбер sahabelerning boylik bilan g'ibadat qilganlar. Ул бит g'ibadat. Biz hozir tege акча дип әйткәч, уже баш бутала башлады, башка нәрсә уйлый башладык, шулай бит. Sahabeler уйлыйлар иде, алар күрделәр малда фaqat g'ibadat, яхшымы? Biz hozir malda күрәбез, яхшы йорт, яхшы машина, балаларны урнаштыру, чит илгә барып кайтыр һәм башка. Sahabeler күрде малда фaqat g'ibadatны. Кулны азат итә аламмы мин? Дингә ничектер булыша аламмы? Фәкыйрьләрне ашата аламмы мин? Нәрсә эшләтә алам? Алар малда күрде g'ibadat. Алар миллионерлар иде, ләкин алар җиргә утырып, башка сахабалар белән бергә ашадылар. Алар миллиардерлар иде. Ләкин алар шунда утырдылар, бергә алар белән ашадылар. Алар белән бергә ураза тоттылар. Аңлата алдыммы? Безнең ни өчен беренчедән теге без байыр идек. Әгәр дә безнең ниятебез дөрес булса. Әгәр дә без ул байлыкны нәрсә? Гыйбадәткә тотса. Сахабалар кызыктылар, аларның да байлык белән гыйбадәт кыласы килде. Менә без байлыгыбыз юк икән, без намаз укыйбыз, без ураза тотабыз, без садака таратабыз, күчтән килгән кадәр, без Коръан укыйбыз, без башка юллар белән гыйбадәт кылабыз. Әгәр дә безгә менә ниндидер байлык килә икән, күңелебезгә һәм йортыбызга фитнә керәчәк. Бер мизгелгә үзегезнең һәрберегезне миллионер дип уйлагыз әле. Берәү әйтте, сөйли бит теге бер апага булышырга дип акча кайтарып бирдек ди. Йортын ремонтларга. Мендәр астына куйган, төне буе йокламаган, йоклый алмаган. Күпме 700 мең дидеме, менә кайтарып бирдем. Сездә аны хәтле акча бар инде. 70 миллион салсалар баш астына, күз алдына китерегез ха. 70 миллион мен сезгә пакет белән тоттырып кайтарам мәсәлән. Һәм әйтәм, апай җаным, әз генә саклап тор, эшчеләр килгәч эшләтәбез, нитәбез.
башта мендәр астына куйган, йоклый алмаган берничә көн, аннары малаеннан шикләнә башлаган, аннары килененнән шикләнә башлаган. Әйе, карагыз, менә дөрес әйтә. Карагыз, үзегез үк шушы нәтиҗәгә киләсез. Аннары үзебезгә сорау бирә, кирәкме ул безгә дигән, шулай бит. Туктамаган тыныч күңелем, шулай бит. Әйе, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә карагыз, менә фәкыйрьлек килгәнче байлыкның кадерен белегез дигәндә, бүген без һәрберебез бай. Без алпавытлар шикелле яшибез. Кибеткә бөтен нәрсәне китереп торалар, һәм аны алып була. Сез яхшы, сез күргән кешеләр әйбернең булмаган вакытын, шулай бит. Мин юкка гына әйтмәдем, миңа 35 яшь дип, без үскәндә әле барыбер кияргә штан да юк, барыбер аны күпмесендер күрдек. Хәзерге яшьләрдән сорасаң, мәсәлән, без яшь чагында теге банан юк дип, мәсәлән. Шулай бит инде, сез бананны кая күргән? Апельсинны Мәскәүгә барып алар, бер апа әйткән бит. Бер яшь кенә кызны депутат итеп куйганнар да, шуннан хәлен белергә кергән бер ветеран войны, бер апаның сеңлем, без яшь чакта ашарга ипи юк дигәч, нишә пончиклар ашап тормадыгыз соң дип әйтте ди. Шулай бит, әйе. Пончиге бар. Бер мәктәп баласыннан сорагач, ачлык нәрсә ул дигәч, бәрәңге буламыгы белән ипиген ашап торудыр дип әйтте ди. Бәрәңге буламыгын кайта, ширк бәрәңге ашадык, алабыта ипи ашадык дигәндә, менә ачлык аның өчен бәрәңге буламыгы белән ипи ашап тору ул ачлык. Әйе, күз алдына китерү юк. Шулай бит, менә сез хәзер инде якынча күз алдына китердегез. Кирәкме ул безгә дигән сорау килеп туды, шулай бит. Шуңа күрә без шушы булдыра алган гыйбадәтне кылыйк. Без мәчеткә йөри алабыз, без намазны укый алабыз, ураза тота алабыз, Коръән укый алабыз, без балаларга намазны искә төшерә алабыз, шулай бит. Балалар өчен дуга кыла алабыз, балаларга уразаны өнди алабыз, аларга намазны өндибез, аларга Коръән укырган дибез. Менә безнең вазифа хәзерге көндә. Миллионер булсагыз, балаларга намазны өндәмисез, шулай бит. Тәк акчаны кая куйдың? Тегесен нишәттең? Монысын булай иттердең, шулай бит. Бөтен проблема шул. Шуңа күрә безгә бүген нәрсә? Аллаһ Тәала шушы халәтне биргән. Без бөтенебез бай, Аллаһка шөкер. Әйе, фәкыйрьлек ул нәрсә? Фәкыйрьлек шушы булган әйберне күрә алмау. Күрә белми алмау түгел, күрә белмәү. Дөресрәк була, шулай күрә белмәү. Менә бүгенге халәтеңне һәм бүгенге байлыгыңны. Алга таба. Монсы әтәч түгел уже. Бу будильник белеп шалтырый, чөнки нәкъ 1 сәгать булган мен сөйли башлаган. Аллаһына рәхмәт. 1 сәгатьтән калды дип әйтәм. Һә? Тагын 1 сәгать калды. Юк, юк, булды, җитте иде. Әйе, үзенең дә кайтасың бар дип. Карагыз. Берничә әйберне генә искә алам. Аларын кыскача гына инде шуланмагыз. Вакытны алучы шөгыль килеп чыкканчы вакытны файдалы итеп кулланып калыгыз. Менә вакыт дигәндә Аллаһ Тәгалә Коръәндә «Вәл аср» сүрәсен әйтә безгә. «Вәл аср». Гаср ул вакыт ди. Вакыт белән Аллаһ Тәгалә ант итә. Аллаһ Тәгалә өчен вакыт берәмлеге юк. Яхшымы? Аллаһ Тәгалә вакытка мохтаҗ түгел. Без мохтаҗ вакытка. Без нәрсә дибез? Безгә вакыт җитәме хәзерге көндә? Җитә. Әйдәгез җитә ди. Чөнки вакыт җитми дисәк, фәкыйрь булабыз. Әле генә сөйләсәк шулай бит. Вакыт җитәме? Җитә. Менә миңа да әйтәләр, хәзрәт әйтте бит, аның вакыты да юк. Минем вакытым күп. Әлхәмдүлилләх. Ләкин нәрсә, мин тырышам аны дөрес итеп кулланырга һәм дөрес итеп теге урысча распорядок куярга. Тәртипләп куйдым, җитә ул. Гаиләгә шуның кадәр вакыт, эшкә моның кадәр вакыт, монда шуның кадәр вакыт, монда тегенең кадәр вакыт. Ягъни һәрберсен дөрес әгәр дә куллансаң, вакыт җитә. Әгәр дә дөрес кулланмыйсың икән, вакыт җитмәй. Шуңа күрә бер үк ышанмагыз. Кай вакыт юлда да күрәм, чабалар инде, чабып кайтып китә. Әҗәлләп тә куям инде. Мәйтәм, ярар теге, яки салонында бер авыру бардыр инде, шулай бит. Яки хатыны роддомга илтәдер инде, яки әнисе янына кайтып җитәргә кирәк, яки нәрсә. Яки бит күбесе чабып кайталар да нәрсә, телевизор каршында диванда яталар. Шулай бит, кая ашыгырга? Күпме вакытыбыз әрәм. Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә безгә күрсәтәчәк безгә бирелгән вакытны. Менә сиңа шушының кадәр вакыт бирелгән иде. Һәм күрсәтәчәк шушы вакытны файдалы кулланган вакытыбызны. Һәм күбебезнең ул бик аз булачак. Менә файдалы кулланганны һәм күпме үткәргән буш вакытыбызны Аллаһ күрсәтәчәк. Яхшымы? Шуңа күрә менә вакытны алучы шөгыль килеп чыкканча. Менә бүген без
вакыт бар икән, кай вакыт минем дә шулай була. Менә атна ахыры булганда гадәттә бер сортыннан берсе, бер сортыннан берсе кайсыдыр эшләнмәгән эшне искә төшерәләр. Онытылган була. Ох дисең. Ох. Менә хамында барасы бар, аннары монда барасы бар, аннары монда. Мин җитешмим. Җитешмим. Ә бит минем аңа вакытым бар иде. Мин аны оныттым фақат. Яхшымы? Менә шушы вакытны нәрсә? Алучы шөгылем килде хәзер. Шуңа күрә бу шөгыль килде, булды. Кай вакыт без зарланабыз. Эх, Коръән укыр идем, әгәр дә шулай булса. Эх, намаз укыр идем, әгәр дә булай булса. Эх, тегеләй итер идем, әгәр дә булай булса. Карагыз, бүген күзебез күрәме? Күрә. Бүген Коръәннәрне күрә алабызмы? Алабыз. Менә монда җыелгач искә алмыйча ярамый. Безнең хәзерге көндә Палестинада булган кардәшләребезне. Шулай бит. Анда нинди нәрсә дип әйтәм? Вахшилек дип әйтсәм дә, менә әйтәм бит, менә сүз табып булмый. Менә нинди хәлләр хәзер. Ләкин андагы кешеләрнең яздырып җибәргән видеолары, аларның күтәренке кәефе кай вакыт күңелдә әз генә булса да нәрсә кояш чыгара. Шулай бит андагы балаларның, шулай бит андагы кешеләрнең. Ләкин нәрсә? Шушында берәү әйтә. Язып җибәргәннәр янсын. Ярый мин ди Коръәнне ятлый башлаган идем әле. Менә бүген көндә бөтен җирдә җимерек, бер җирдә китап таба алмыйбыз ди. Бомба убежищега төшеп утырасың, тегендә дөбөр шатыр шартлый. Нәрсәне син яттан беләсең? Нәрсәне мин ятлап калдым? Гел шуны укыйм. Эх, күбрәк ятлыйсы калган икән ди. Ә минем вакыт бар иде бит ди. Ә хәзер аның нәрсәсе килеп чыккан, мәшәкате килеп чыккан, ятлый алмый. Бүген күз күрә, укымыйбыз. Колак ишетә, тыңламыйбыз. Аяк йөри, йөрмибез. Кул хәрәкәтләнә, тотмыйбыз. Вакыт бар, кулланмыйбыз. Менә бер көн киләчәк, вакыт бетә. Менә болар бөтенесе китә. Шуңа күрә шушы шөгыль килеп чыкканчы, аның кадерен белергә кирәк. Күп вакыт үкенәбез, ләкин терсәк ярар. Һәр кешенең эше үзеннән башлана. Менә бүген сез алмагыз максат итеп моның кадерне үти алмаганны. Әз генә. 1, 2, 3, 4 полкага куйдым. Монсын ачтым. Шушы булды, җитте. Аңлыйм, кызык сиңа бу китап, шулай бит. Ләкин яп. Чөнки бүгенгә норманы үтәдең. Монсын ал, монсының нормасын үтәдең, булды. Монсын ал, монсының нормасын үтәдең, куй, булды. Эштә шулай. Кай вакыт теге бирелеп китеп эшлибез, ләкин нәрсә? Вакытын нормасын эшләдең, булды. Всё. Шулай бит. Менә битерәбез дибез. Ахырда нәрсә бетә? Эшме, үзебезме? Үзебез бетәбез, шулай бит. Ахыргысы. Әҗәл килгәнче яшәешегезне кулланып калыгыз ди. Әҗәл турында без сөйләшә башладык, әҗәл белән без төгәллибез. Әҗәл килгәнче, яхшымы? Үлем фәрештәсе турында мин дә ныграк аңлаттым, шулай бит. Аны сез яхшы аңладыгыз. Үлем фәрештәсе килгәнче яшәешегезне кулланып калыгыз. Ярый маңгайда безнең гомерләребез язылмаган, шулай бит. Ләкин Аллаһның сухуфында, ягъни безнең инде Лаухул Махфузда ул нәрсә? Ул язылган. Лаухул Махфуз, ягъни кеше адәм баласы яратылганчы ук Аллаһ Тәгалә нәрсә дие? Каләм язды дие. Каләмнәр инде туктады, кипте карасы, ягъни всё тамам. Һәр беребезнең гомере, яшәеше, нәрсә шәясе бөтенесе язган, ләкин ул безгә генә мәгълүм түгел, яхшымы? Ансы гыйлмул гайб, ягъни Аллаһның яшерен гыйлеме. Шуңа күрә әҗәл безгә киләчәк, һәр беребезгә киләчәк. Бөтенебез бу дөньядан китәчәк. Кайчан икәнен генә белмибез. Шуңа күрә ул килгәнче әлбәттә инде без нәрсә? Шушы вакытның, шушы яшәешебезнең кадерен беләбез. Шуңа да һәр вакыт кабатлагыз. Ла илаһа илляллаһ Мухаммад расулуллаһ. Ла илаһа илляллаһ Мухаммад расулуллаһ. Ла илаһа илляллаһ Мухаммад расулуллаһ. Астагфируллаһ, субханаллаһ, алхамдулиллаһ, ва ла илаһа илляллаһ валлаһу акбар, ва ла хавла ва ла куввата илля биллаһил алиyyil азим. Шушы булсын сезнең гадәти сүзләрегез, яхшымы? Менә әтәч кышкырса да, будильник кышкырса да, һәр вакыт шу ла хавла ва ла куввата илля астагфируллаһ, субханаллаһ, алхамдулиллаһ, аллаһу акбар. Ягъни шушы сүз белән үзегезне тәрбияләгез. Менә бу биш бер без теләсәк тә, теләмәсәк тә ул киләчәк. Шулай бит. Кай вакыт безгә шушындай бер әйбер саалар кичкенәдән.
yarışta sen birinci bulurga tiyir, şolay bit. Sen iň ýakşysy bulurga tiyir, sana gramata bererler, sana tegesin bererler, musun bererler. Ha bizge şuşuny süýlegeç, tek eýde biz bu kilmesini işinde şerge tiyir hazır de. Ýok alay tugul, o kileşek. Tilibizmi biz, tilemibizmi biz, o kileşek. Şolay bit. Mana kileşek bizge nerseler? Kileşek bizge ýa gana sanap bitdik. Qartlyk kilemi? Kimgadir kilgen indi, şolay bit. Sağlık selametlik kitemi, ağrı kilemi? Kile. Mana Jalil Hazretleri kız aytıp aýtdy. Hala soňky ýyllaşda Baltaşnyň özekmeşiniň 30 ýyllygy idi. Tege kişi gaýa, ol şirli, bu kişi gaýa şirli. Yarar indi hazırda. Kişini şirlim diýip gajaplandyryp bolmaý. Awurtmy bir jirimde diýip gajaplandyryp bolady. Şolay bit. Mana anyň bir jirde awurtmy diýseler, kişi gajaplanıp galar. Niçe günde şolay bit. Ya baş awurtany, ya tomagy awurtany, ya göz awurtany, ya burun awurtany, şolay bit. Ya goly, ya ýaly hem başgalar. Selametlik. Şolay fakirlik kilgençe baýlyk. No fakirlik kileşek. Her biri bizge. Kişi goşandyr ya soran bola başlaýar, şolay bit. Ya indi bulgany köre almy başlaýar, ya ki mana köre bilmi başlaýar diýip aýtýar hem başgalar. Wagtyny alyşy şugul kilip çykkança digen. Wagtybyz bugün barmy? Bar. Elhamdülillah. Goşandyr bir şugul kilip çygaşak, biz any bilmeýiz indi şugul eken. Şolay bit. Lakin nerse her wagt ukeneşek biz. Nişep şolay işlemedik indi. Nişep bulay işlemedik. Nişep degene işi alaydym bitmiş, işlemedim diýip aýtýar. Şolay bit. Şolay ejel. Ejel kilip basaşak, biri bizdandan goşup gutuly almaý. Ölüm feriştesi kileyken, mana peygamberlerge gene şunday mümkinlik berildi Allah tarafından. Ölüm feriştesi kilip ruhsatyn soraýdy. Yani türlü peygamberler dip türlü rivayetlerde aýtylar indi. Gaýdadyr İdris peygamberge dip, gaýdadyr İbrahim peygamberge. Mana kile de peygamber Yaqub aleyhisselamga dip aýtdylar. Yaqub peygamberge mesela kilip baskan ölüm feriştesi. Görüyor ölüm feriştesini. Mana aýtdym, ölüm aldından ölüm feriştesini görebiz dip şolay. Nik kildim diýip. Halyňy bilirge kildim diýip. Haly meýbet diýip. Tagan tege kileşeksinmi diýip, kileşekmin diýip halyny bilirge. Ýok, ansynda indi janyny alarak kilendi. Şimdi janyny alarak kilgençe haber berin diýem aldan diýip beretler. Yara berirmen diýip. Köpmedir wagtlar öte kilip basa. Nik kildim diýip. Janyny alarak kildim diýip. Biz senin bilen kilişken edik bitdi. Sen haber bermen. Birdimi sen haber saldym diýip. Men bilmedim diýip. Şekilde bilmedim. 3 ilşi jiberdim men sana. Şeşeňe şol kirdimi? Kirdi. Teniňe zagyflyk kildimi? Kildi. Bökriň çykdymy? Çykdy. Kimni ködersiň sen taga menden başga? 3 ilşim kildi bit sana kildi diýip. Şoň kiremne bu bik möhim, ýaxşymy? Andan bizning kavmga Allah Teala ýene bir kıska ömür bergen. Mana Nuh aleyhisselam, Adam aleyhisselamdan qarasak, onlarning ömürleri elfesene illa 50 mesela Nuh aleyhisselam 950 yıl yaşagan dip mesela kim Adam aleyhisselam 1000 yıldan artık yaşagan dip aýtdylar mesela. Qaragız, alar köp ömür yaşady. Alar köp ömür yaşady. Biz köp yaşaýbys? Ortaşa ömür 60-70 arası. Mana bir kızıklı kıssa gana söyleyeyim de bir Dagestan Hazretinden gana işittim men any. Sahihligin Hazreti özü aýtar. Qarap bitirir inşallah. Belki mena tabyrsyz gaýsy jyntlykda ekanin. Nuh peygamberge kilgen bir hanım. Hanım dip uly ýaşdagy bir apa. Nuh peygamber neçe ýyl ýaşady diýip? 950. 950. 650 ýaşlyk apa kilgen. Balam öldü diýip ýyly. Balam öldü diýip. Nuh peygamber sorap bire. Köpmeýdesin senin balana diýip. 300 ýaşdy. Balası 300 ýaşda ölüp gitken. Bizim şekilde o kişiler. Nuh peygamber aýtdy, qarala alay bitirinmeli diýip. Ölgen ejeli takdiri 300 ýaşga kadar ýaşagan bit indi. Kıyamet günü aldından diýip Aktyk peygamberinin kavmine Allah Teala birir ortaşa yaş 60-70. Ha göz alına getirigiz mana birer nolüňe syssaň da hazır. Tege 950'den bir nolüňe syssaň 95 bolar. Şolay bit. 650'den bir nolüňe syssaň nerse 65 bolar. Şuşu 95 ýaşy qart bilen 65 ýaşy qarşyk burşylyp oturalar 6-7 ýaşga jetip ölgen ölüşi kişiler turunda. Bizning turunda.
Әле ул 60-70-кә җитә аласыңмы, юкмы? Кемдер 40-та, кемдер 30-да. Менә хәзер 6-7 яшьлек бала үлә икән, нәрсә дибез? Сабый гына иде бит дибез, шулай бит. Сабый бит әле, нарасы. Әле теге балалар бакчасын йөреп бетергәнме, мәктәпкә яңа бара торган, иң шундый күңелле чагы. Шуннан теге ханым беләсез нәрсә дип сорый? 650 яшьлек. Алар ди, ул гомер ичендә ди, өйләрдә салып тормыйлардыр инде бу дөньяда ди. Шул палаткада гына яшиләр дә китәләрдер ди. Нәрсә инде монда теге яшәп тормаска бит. Нух пәйгамбәр әйтә, юк, ашыкма ди. Әҗәл аларның аякларының артына басып килер ди. Алар зур-зур йортлар төзүдә үзара ярышырлар ди. Менә безнең турында. Дөньяга шул кадәр бәйле булырлар ди. Хәтта үлем берсе артыннан берсен аларның алып китсәләр. Бер караганда менә Адәм баласының яшәешенең ахыры юк. Яшәешенең ахыры юк. Кемдер әйтә, үләсең дә бетәсең ди. Кайда яшәешнең ахыры? Юк. Җанның яшәүенең ахыры юк. Бүген безнең җан шушы тәндә. Ләкин ул аннан чыгачак, кабергә урнаштырылачак. Анда кире торгызылачак һәм без шушы тәннәребездә үк Аллаһ каршында торгызылачакбыз. Анда Аллаһ Тәгалә бер күзәнәктән яңадан торгызам, хәтта бармакларының менә шушы сырларына кадәр ди. Коръәндә әйтә шулай. Кире торгызылачакбыз. Бүтән кешегә ничә яшь була? 33 яшь була. Әйе. Гайшәгә сөйләй Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Аларның өстәрендә киемнәре дә булмас ди. Басы ноги ди шулай бит. Өстәрендә киемнәре дә булмас. Гайша ана ялай инде сырый. Аллаһның ишесе ничек инде? Ярат каршында хатын кыз каршында яратмы ди, ничек инде алай? Алар бит бер-берсен күрәчәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аларның бер-берсендә эшләре дә булмаячак. Хәсрәтләре шул кадәр булыр, берсенең берсендә эшләре дә булмас ди. Кыямәт көне. Ana şuşunu söyledi bilesizmi yigitler 2015 yılında hac vakitinde buldu Davka. İşitkensiz televizordan gördük şulay bit. Anda tege bir türküm patokka karşı keldi tege taudan çıga turgan мәгарәдә анда тауга да менеп китеп булмый, берничә булмый. Шушында каршы килеп Davka булды. Ягъни ике türküm кара каршы килә, арттагылар белмиләр монда нәрсә икән. Алар һаман бара, этәләр әкрен-әкрен. Монда Davka. Шул вакыт kimningdir üstünden ihramları düşüyor, kimningdir күрмәкләре чыртыла ди. Анда bir кешене күрмисең ди, анда ничектер исән калу менә, беләсезме? Ничектер исән калу, ничектер менә кешенең башына баса, анда кемнең башына басканыңда карамыйсың, лиш бу исән калу. Менә кыямәт көндә җаннарыбыз шулай тартылачак. Нәрсә өчен? Җәннәткә эләгү өчен. Җәннәткә ничек тә эләгәсе, ничек тә керәсе. Чөнки җәһәннәмне күрәчәк бөтенебез. Җәһәннәмне менә сират күпере, аста җәһәннәм, үтәсең тегендә җәннәт. Бу якта бөтен нәрсәне эшләячәк кеше җәннәткә эләгү өчен. Безнең әле мөмкинлек бар. Без исән. Безнең җаныбыз тәнебездә, безнең бөтен мөмкинлек бар. Аллаһның рәхмәте булсын. Инде хәзрәт җәһәннәм белән куркытты димәсәгез иншалла, ансыннан да бер шүрләргә кирәк. Ләкин Аллаһ Тәгалә безгә күбрәк җәннәт тели, яхшымы? Аллаһ безне ярата, ул җәннәт тели. Әз генә булса да хәрәкәт кылырга кирәк. Әз генә булса да гыйбадәт кылырга кирәк. 5 вакыт намаз, Рамазан аенда ураза, мөмкинлек булса закат, мөмкинлек булса хаҗ, аның бер авырлыгы юк. Көн саен Коръән укы, көн саен дуганы кыл, балаларны шушыңа өйрәт. Бер авырлык юк. Ирләргә Аллаһның кушканнарын үтәп яшәү, хатын-кызларга аеруча да җиңел. Ирен синнән разый булса һәм Аллаһ кушканнарын үтәп яшәсәң, хатын-кыз җәннәтне дип әйтелә бетте. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله رحمته وصل. الله راضي وصل. Bunu bir şey ayta olmayı bitirdi avarma cengiz. 76 yıldan birli burşuydu o. Hatın mesela ölüp gittiğinde anı bilmişi Malayga doğaz sizin işimde radif tip isim koşmak şeyik. Molla abzı bağınaya sığmayıp koşmadı o isimle. Ben şu 76'dan birli şunun mağanasını verip oldu. Radif degen söz iyerib barışı yaki iyertüşü ul Kur'an'da iske oluna. Bunda iyerib barışı yaki iyertüşü diye aytılır. Radife lekum. Radafe degen söz
Kur'an'da бар андый сүз. Назиат сүрәсендә, шуңа күрә аны ачып үзегездә укый аласыз. Аның мәгънәсе бар. Ягъни бәлки Мулла абзыйның теге мәгълүматы булмагандыр ул турыда. Ул вакытта инде анда бит инде Мулла абзыйлар шулай ук теге кая нәрсә укыган гына бер караганда, шуңа аның мәгънәсе бар. Аның мәгънәсе бар. Шуңа ияртүче яки ияреп баручы. Ул гадәттә әйтелә, атта барганда артына утырып барган кеше радифун дип атала инде. Радифун, яхшымы? Шул. Миңа шулай дип аңлаттылар. Яки иярүче, яки ияртүче була инде. Tamam söyleyin var. Bunda hatun kızlar bütün kubisi bileyin yani. Шуңа аның мәгънәсе бар. 76 елдагысы менә 2023-тә әлхәмдүлилләh. Hatun ölüp bitti ülkenin. Белмичә дә калды. Ben şu isim gördüm indi. Аллаһның рәхмәте булсын. Hatun indi ölüp bitti. Юк, үлеп китү бит әле ул тормышның башланышына, киләсе килгәндә шуны сөйләр. Үлү әле ул тормышның башлануы гына. Әйе. Аңлата алдыммы? Үлем яшәүнең башы гына. Әйе, амин. Assalamu alaykum. Rahmet.